Саламатсыз muhterem газиз kardeşler, siz Tataristan Яңа Гасыр каналында Manzara informatsion muzikal тапшыруын карыйсыз. Барыгызга да иң изге теләкләребезне юллап, тапшыруыбызны башлыйбыз. Шәршәмбе көнегез файдалы, матур үтсен. Үзегез сау, җаныгыз тыныч, ризыкларыгыз тәмле, йөргән юлларыгыз уң булсын, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Bizdə Paşan məğnəsində ziyalı şəxs idi. Benim bəxtimə o, benim ustazım idi. Qozanдағы Ғабдулла Тукай музейында Татарстанның от qozanğan фән эшлеклесе Резидә Ганиеваны искә алдылар. Әлеге кичәдән Глина Харасова репортажы. Татар театры кайчан туган? Гомумән, театр үзе нәрсә соң ул? Спектакль тудыруда кемнәр катнаша? Әлеге сорауларга җавап алыр өчен без бүген Шәрек клубына килдек. Зәлия Галиева үзенчәлекле сәяхәткә чакыра. Татар театры дөньясы Шәрек клубында. Сыры көннәрне әфлүсенле десерт бизәр. Тәмле булсын сәхифәсендә без бу җиләк җимештән печенье пешерергә өйрәнербез. Татар халкы үзенчәлекле гырыф-гадәтләргә бик бай. Шундый гадәтләрнең берсе каз мәсе. Халкыбыз күңелендә борынгыдай сакланып килгән бу милли йола һәр елны көз айларында даими уздырылып килә. Арча районының Курсапышмак авылында гомер итүче милләттәшләребез дә каз мәсеннән читтә калмаган. Әйдәгез бу чарадан видео язманы бергәләп карап үтик. Көзләр җиткәч, казлар киткән кебек. Вакыт җиткәч китә кыз бала. Авылларда бүген каз мәсе. Өмә җырын һәрбер кыз бала. Subhanallah Василә апайыгызның казлары бик әйбәт булган, үзләренә язган булсын. Хәзер шуны мөселман шайтырып, халал иттереп суйырга кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аягын бәйлибез. Башка вакытта казны тотып торган вакытта башын артка куясың, аты менә бу мотор борыннарына шукып алырга мөмкин сине. Безнең авылыбызда инде күпләп каз асрый халык. Ул каз үстерү бик күп көч сорый торган әйбер, бик күп аңар инде ризык кирәк. Болында йөртергә кирәк, аларны су кирәк. Менә шушылай иттереп кадерләп үстергән казларны инде халал ризык булсын өчен дөрес иттереп, халал ризык була торган иттереп сояда белергә кирәк. Иң беренче инде казны суйган вакытта аның аякларын бәйлибез. Шуннан соң казны инде кыйблага каратып салабыз. Аяк белән басабыз да ике канатына бисмиллаһи Аллаһу акбар дип инде суябыз. Менә шулай эшләгән вакытта инде бисмиллаһи Аллаһу акбар сүзләрне әйтәбез икән, безнең казларыбыз иншаллаһ халал булыр. Шушылай иттереп казларыбызны инде халал итеп суеп, үзебезгә халал тагамнар булырга насыйп булсын. Юлга каз канаты күбрәк сипкән сайын авылга яшь киленнәр күбрәк килер диләр. Шулаймы, кызлар? Шушы матур үзебезнең авылыбызның кыслар үсмәсенә төшеп, казларны юарга чистартырга булдык. Казлар инде безнең эшкәртелгән, чиста һәм дә инде иң мөһиме аның эчендәге кабырга каннарын алу мөһим. Кабырга каннарын алганнан соң biz аны юарга бирәбез. Һәм дә инде монда безнең җиңнәләре үзлек калмаган микән, ашкатыннар өчен үзлек калмаган микән, аны тикшерергә тиеш булабыз. Менә безнең казларыбызның эшләре чиста, хәзер без аны юарга тапшырабыз. Менә кызлар, хәзер казмамыгыннан мендәрләрне тутырабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу мендәрләр кöyгә баручы кызларга бирәбез инде. Аны тутырганда без үзебезнең иң матур теләкләребезне телибез. Барлы булып яшәсеннәр, саулык, сәламәтлек белән яшәсеннәр дип. Нинди матур теләкләр әйтә алабыз, шуларны телибез. Авыртмасыннар, бәхетле булсыннар, тигез яшәсеннәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай иттереп мендәрләрне
тыгызлап, әйбәтләп тутырабыз. Мендәрләребезне тутырдык, аларны үзебез чиккән матур тышларга кирттек. Бу мендәрләребез белән хәзер сезне кияүгә бирәбез инде. Güzel kadirli konaklarım. Millet meşe kızlar, meşe yigitler temnef. Samalıdan şey içeriz. Haz böyle şarşımız hazır. Yarın mı? Zamanında Germaniyadagi Neuschwanstein zamıgı qarşında güldə yüzüp yürgən oqqışlar Rus kompozitoru Pyotr Çaykovskiyni ilhamlandıra. Композитор үзенең бөтен дөньяга танытқан Аккыш күлен яки Лебединое озеро шундан иҗат итә. Лек патшалар аккышлар күзне иркәләп торсыннар, сулыкларны бизәсеннәр дип, аларны махсус рәвештә күлләргә җибәрткән. Без исә дөнья яңалыкларына керешербез, анда да аккышлар турында сүз бар. Саранск шәһәренең янгын сүндерү бүлегендә гаиләләре белән псиләр хезмәт итә. Идәге сыман жылы мөхит булдыру өчен ярты ел элек бүлек җитәкчесе ата мәче дип уйлап бирегә бер пси алып килә. Ләкин 4 ай үткәч ул бәбили. Шулай итеп йомшак коткаручыларның саны артып куя. Псиләр гаиләсе вакытның күбелешен янгын сүндерүчеләр ял итә торган психологик бушану бүлмәсендә үткәрә. Это прекрасное ощущение, потому что каждый раз, когда мы приходим на работу, Пси балалары белән уйнаганда без киренке хәләттән арынабыз, эштә булуга карамастан үзебезне идәге сыман хис итәбез. Пси балалары психология нигезләрен үзләштергән, әкренләп янгын эшенә дә өйрәнә башлаганнар. Видеода күренгәнчә әниләре оста итеп баскычка үрмәли, балалар исә стройда басканда курыкмыйча чабышып йөри. Коткаручының төп атрибуты касканы да киеп карыйлар. Янгын сүндерүчеләр псиләрне ашата тәрбияли. Хезмәткәрләр сүзенә караганда, 4 пси баласының берсе яңа хуҗалар тапкан, калган ишесе әлдә янгын сүндерү бүлекчәсендә яши. Шиләбе өлкәсенең Кирса авылында экология министрлыгы хезмәткәрләре яраланган аккышны коткарган. Аны Спаси меня приютына дәвалауга тапшырганнар. Обычные, простые люди обнаружили раненого лебедя. Аккышны кешеләр күреп алган. Уң канатыннан кан саркып, сынган сөяге күренеп торган. Аны аккыш үзенең бәпкәчләрен төлкедән саклаган вакытта яралана. Карен Далакян әйтүенчә, кыш агрессив булганга күрә аны тотып алганнан соң икенче көнгә генә ашата алганнар. Ярасы канап торса да, моңа экстремаль токшыну кирәкми, чөнки кышны ампутациягә әзерлиләр. Әлегә приютта башка яраланган аккышларны да карыйлар. Җәен кышлар килешү буенча Копейкстагы гыйбадәтханәнең буасында яши. Кызын аларны киредән приютка кайтаралар. Узган атнаның 26 октябрь көнендә, чәршәмбе көнне Габдулла Тукай музейында күренекле әдәбият галиме профессор Резида Кадыр кызы Ганиеваны искә алдылар һәм бу чиратлы түгел, чөнки ул үзенең иҗат юлын нәкъ Тукай иҗатын өйрәнүдән башлаган. Резида Кадыр кызы Ганиева күп еллар дәвамында Казан университетында укыта. Аның кандидатлык диссертациясе татар шагыйре Габдулла Тукай иҗатына багышланган. Докторлык диссертациясын ул 13-нче гасырда яшәүче Болгар шагыйре Кылгали иҗатына багышлый. Арабыздан киткәненә 2 ел булса да, тавышы һаман күңелдә яңгырый. Хәзерге чыгышы язма, тыңлаучылары, аның шәкертләре, хезмәттәшләре, дуслары. Казанның Габдулла Тукай музейында Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе Резида Ганиеваны искә алдылар. Галимәгә быел 90 яшь тулган булыр иде. Иске алу кичәсенең Тукай музейында үткәрелүе очраклы түгел. Резида Ганиева бу музейның кадерле кунагы булган. Бирдә ул үзенең китапларын тәкъдим иткән, лекцияләр укыган. Аннары галимәнең фәнгә беренче адымы да Габдулла Тукай иҗаты белән бәйле бит. Заманында аның Тукайның сатирик иҗаты монографиясе җитди казаныш буларак бәяләнгән. Мөгаллимнең бу юнәлештәге кызыксынулары шәкертләренә дә күчкән. Габдулла Тукай музейының өлкән фәнни хезмәткәре Резида Нагыймуллина шуңа бер мисал. Резида апаны шундай бар тик җылы хисләр белән генә искә алам. Ул безнең менә шушы өлкән укытучылар, шул хәтлек белемле,
акыллы, мәрхәмәтле безне студентларны үз балалардай кабул итеп, безне укуга гына түгел, менә тәрбия дә безгә биргән шушындый укытучылар исәбендә безнең Резеда апа Ганиева да булды. Ул безгә әни шикелле, шулай итеп тәрбия дәресләрдә бирәдерие, Тукайны яратырга өйрәтте һәм гомумән әдәбиятка, телгә мәхәббәт уятуда да аның өлеше зур булды. Татарстанның халык артисты Рамил Тухватуллин Резеда Ганиеваны иҗади тормышымда зур йогынты ясаган устазым дип атый. Ул миңа Гаяз Исхакый иҗатын чорын аңларга булышты ди ул. Резеда апашның мәгънәсендә зыялы шәхс иде. Минем бәхтемә ул минем устазым иде. 90-нчы елларда менә безнең демократия бүрләнеп килгән чаклар, алга зур өметләр баглаган чаклар булганда безнең Гаяз Исхакыйның иҗаты кайта башлады бәхтебезгә. Һәм менә шул беренче җыентыгы Зиндан дигән җыентыкта, әлбәттә без инде бөтенебез укырга тотындык. Мин инде һәммәсен дә укып бардым. Яңа материаллар барлыкка килә башладылар. Мин анда шул Зөләйха пьессасын укыганнан соң бу инде минем өчен бик тетрәндергеч бер яңалык булды һәм нәтиҗә буларак инде ничә еллар үтсә дә 2005 елда мин Гаяз Исхакыйның пьессасы буенча кинофильм төшердем. Иске алу кичәсен әдәбият фәне маягы дип атаулары шул кадәр төгәл булган. Резеда Ганиеваның меңләгән студенты туган тел һәм әдәбиятны үстерү, өйрәнү юлын сайлый. Ул гына да түгел, галимә башка милләт әдәбияты белән дә кызыксынган. Азәрбайҗан, казак, үзбәк әдәбиятын тирән тел белә иде ди шәкертләре. Резеда Кадыровна гомеренең соңгы көненә кадәр белемгә тартылган. Кайберәүләр ничәдер елга 35-40 яшькә кадәр укыйлар да белем җитәрлек тупланды, акыл җитте, инде мин фәнне үзләштереп бетердем дип уйлар. Әмма Резеда апа гел үсте, гел өйрәнде, заман фәрен теоретик планда ул өйрәнүдән туктамады һәм бөтен әдәбиятны укып барырга тырышты. Аның өйрәнгән өлкәләре дә, укыткан фәннәре дә күп иде. Мәсәлән, ул безгә башта иҗат методларыннан кирде. Бик тирән белгеч иде. Аннан көнчыгыш әдәбиятларын укытты. Ахырдан инде әдәби бәйләнешләргә ул безнең игътибарны юнәлтте. Соңгы елларда аерым галимнәрне, язучыларны өйрәнү эшенә бирелеп китеп, шул Гаяз Исхакый иҗатын халыкка кайтаруда ул зур эшләр башкарды. Киң фикерле, киң кырлы эшчәнлек алып баручы зур галимә иде ул. Резеда Ганиеваның хезмәттәше Марсель Бакиров галимәне хөрмәтләп Диспенең Мәрьям анасы дип атап йөрткән. Алар эшләгән кафедрада Резеда Кадыровна аерылып торган диләр. Бу һәм башка кадерле истәлекләр кичәдә бик күп яңгырады. Барысы да галимәне юксынды. Менә элекке заманнардагы кебек ишектән килеп керер дә кызыклы лекция укыр кебек тоелды. 2 ноябрь көнне кар кыры җиргә төшсә, шул вакытта яфраклар әле коелып бетмәсә, кар тиздән эреп бетә диләр. Синоптиклардан килгән башка төрле мәгълүматларга да кулак салыйк. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Болытлы циклон Татарстанда һава процессларына йогытны ясавын дәвам итә. Киләсе минутларда һава торышы белән якынрак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда яңгырлар фаразлана, салкын һава уртача 1 градус. Төньяк көнчыгыш түбән Кама яршаулы Алабугада катыра, явым-төшем көтелә 2 градус. Төньякта Актаныш әгәрҗе Менделеевскида урыны белән кар, уртача 2 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта кар явачак, уртача 3 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә салкын һава, явым-төшемнәр көтелә 1 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта салкын һава, урыны белән кар 2 градус. Пәнҗешәмбе явым-төшем артачак, җылырак була, җил бераз тынычланачак. Башкалабыз Казанда салкын һава, урыны белән кар, уртача 3 градус. Җил төньяктан, атмосфера басымы төркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 94%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау сәламәт булыгыз.
Қонақхана бізге рәхим етіңіз. Студиябызда қонақта Салауат Көпірі һәм Сабантуй журналларының баш мөхәррире Зилә Хөснетдинова. Хәерле көн. Хәйрәтләмәсез. Хуш килдегез. Рәхмәт шакыруыгызга. Сабантуйда ниләр бар? Инде хәзер Сабантуйлар ерак калды, көз кирде, ләкин шулай да Сабантуй һәр вакыт балалар дөньясында. Нәкъ шулай, аны Роберт Абимунгдулин уйлаганда да исемен нәкъ менә шул Сабантуй ул балалар мәйданы ди. Һәм мин һәр вакыттагыча балаларны, аларның әти-әниләрен сөендереп, шатландырып йөрим. Эшебезнең төп максаты шулдыр дип уйлыйм. Һәм Сабантуй журналының чираттагы октябрь саны менә мондый ул. Аның төп темасы булып фәнни ачышлар темасы сайланды. Һәм без зур тырышлык белән 10 яшьтә үзе роботлар ясаучы егетне таптык. Һәм ул инде республика күләмендә танылу алган, исеме Влад. Әкренләп үзенең менә шул роботларын җанландырып, җыеп, кызыксынуын әти-әниләре хуплап тора, шуңа күрә зур уңышларга ирешә бу егет. Һәм гомумән балалар да кече яшьтә булсалар да дөньяны үзгәртерлек, яшәешебезне үзгәртерлек ачышлар ясый ала дигән фикергә килдек. Чөнки мәсәлән, кылакчын бар бит инде. Аны мәсәлән бала уйлап чыгарган. Ялгышмасам, аның исеме Честер, 15 яшьтә Америкада. Шул ук Луи Браль әлифбасын без беләбез. Аны шулай ук 5 яшендә сукыр калган егетнең укыйсы килгән. Зур теләге булган дөньяны, шуңа күрә бу әлифба барлыкка килгән. Шуңа күрә ни булсалар да, шук булсалар да, балалар бөтен дөньябызны үзгәртерләр, аларның яңадан-яңа ачышлары булыр дип Татарстанда яшәүче балалар шулай ук дигән өмет белән әлеге тема сайланылды. Һәм бу теманы һәр яклап без яктыртабыз. Дөнья күләмендә, шулай ук безнең тормышыбызда гади генә кебек әйбергән, гади генә кебек әйберләр, телефондыр, лампадыр, шикелле әйберләр белән аларны уйлап чыгарган безнең Россиядагы фән кешеләре белән таныштырабыз, төрле уеннар аша әлбәттә. Шулай ук Шәвали комиксында безнең яңадан-яңа ачышлар һәм өстәл уенны без аны Эврика дип аталдык. Аны шулай ук гаилә белән бергәләп кисеп, әти-әни белән кызыклы, файдалы кичләр уздырып булачак. Менә шундый ачышларга бай безнең октябрь саныбыз. Инде тиздән бу атнада безнең укучыларыбыз ноябрь санын алачак. Анда инде без туганнар темасы турында сөйләшәчәкбез һәм алга таба да мин сезгә күрсәтермен, сөйләрмен. Шулай ук бик кызыклы тема. Салават Көпірі шулай ук укучыларын шатландырып тора, ай сайын яңадан-яңа наклейкалар, яңадан-яңа образлар. Октябрь санында безнең укучыларыбыз кирпе, бөдрә кирпе турында әкият укыды. Чөнки менә гаиләдә, кирпләр гаиләсендә бөтенесе тегүчеләр икән. Һәм бары тик бер генә кирпе тиге алмый, чөнки аның кирпе туганнан бөдрәләнеп туган аның энәләре. Бәрән тиресе күп. Шулайрак. Шуңа күрә бу үзен тегүче буларак күрми, бу да ни кирпе һәм үзенә яңа һөнәр сайлый. Шулай итеп, ул табиб һөнәре белән таныша, укытучы һөнәре белән таныша, төрле һөнәрләр белән әкияттә танышып, үзенең бер үзенә генә туры килгән һөнәрне сайлый. Менә бит тормышта да шундый хәлләр булган, әйеме? Балалар аналогия буенча тукталып, миндә дә шул кирпе язмышы бит әле дип уйлап куярга мөмкин, әйеме? Шулай, дөрестән дә әти-әниләргә дә монда сабак бар. Үзең нидер өлкәдә оста икән, синең балаң ул өлкәдә дәвам итәргә тиеш түгел дигән фикерне аңлатырга кирәк. Чөнки балалар бик төрле, үзенчәлекле. Һәм безнең әти-әниләрнең максаты баланың үзенә туры килгән һөнәрне, спортны, шөгыльне сайлау. Bütün балаларда музыка мәктәбендә шөгыльләнә алмый, bütün балаларда спортка сәләтле түгел. Менә шуның турында безнең журналларыбыз. Һәм әйтеп китергә кирәк, хәзер безнең иң кызу чак, чөнки Салават Көпірі һәм Сабантуй һәм гомумән бөтен масса күләм чараларына язылу бара. Арзан гына бәядән сез язылып куеп, инде ярты ел буе безнең алай берсә киләсе елда журналны игезгә алдыра аласыз. Бу мөмкинлекне онлайн да, офлайн да рәвештә эшләп була. Шуннан да бала үстергән гаиләләр өчен мондай матур журналлар килеп торса, бу инде бик сөенечле булыр иде. Без үскән чакта, үскән вакытларда мондай журналлар әле бик юк иде. Һәм бигрәк мин хәзер әти-әниләргә түгел, әби бабайларга мөрәҗәгать итәм. Әгәр дә сез үзегезнең оныкларыгызны татар телендә саф, рәхәтләнеп, иркен сөйләшүен теләсәгез,
Татарстанда бердән-бер балалар журналына язылыгыз. Башка татарча балалар журналлары юк. Бугатабада шулай матур эшләргә насыйп булсын дип, сезнең белән саубуллашабыз. Уңышлар юлдаш булсын. Рәхмәт сезгә. Студиябездә кунакта Сабантуй һәм Салават күпер журналларының баш мөхәррире Зилә Хөснетдинова булды. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Балачак, иң матур чак. Балачак ни арада үтеп китә. Сез мидә каласың. Ә бит балачак гомернең иң гүзәл, иң матур чагы. Әти-әни канаты астында рәхәтләнеп яши торган чак. Ямаш авылы балалар фольклор ансамбле хакында видеоязма белән тапшыруыбызны дәвам итәрбез. Дөрестән дә балаларның сәнгатьтә катнашуы һәр яклап отышлы. Беренчедән алар вакытны бушка уздырмый, икенчедән сәнгатькә, һөнәргә өйрәнә һәм өченчедән дуслар таба. Балык бистәсе районының Ямаш авылы элек-электән шәл бияләй бәйләү белән кәсеп иткәне. Күпләр хәтерли булыр. Узган гасырның 60-70 елларында шәлне куян мамагыннан бәйләгәннәр. Мамакны куяннан менә шулай йолкып алганнар. Балам, шыда. Же, балам, шыда. Мамак куян ул балакайым авыртмый. Бигрәк кичкенәсен тотканың инде улым. Без кичкенә вакытта безнең әниләр, әтиләр бик күп куяннар асырый торганнар иде. Без бит инде шәл бәйләдек. Укырга кергәнче шәлне бәйлидер инде. Менә шушындый куяннарыбыз бар иде. Ул куяннар мич асты тулы була торган инде. Шулай җыелышадыр якта. Әни куян мамага алырга куша торган иде. Абыйларны чакырадыр иде. Мич астыннан куяннарны алып чыгып, әни җылкыйдыр иде куяннарны. Куяннар кычкырадыр иде, жәллидер инде. Без менә Алинәсен әйтәсем бит, әни авырта бит ул. Алар авыртмагандыр инде ул. Менә шушы куяннарның мамакларын алып бияләйләр, шәлләр бәйлидер инде. Бәйлидер әниләр шәл сатырга китә торганнар иде. Әле шундый кәмит вакытларда була торган инде. Бер кызыгын сөйләп алайым әле. Шулар куян мамакларын берәүләр инде алганнар да куяннарны абзарга чыгарып куйганнар. Куяннар икенче көнне карасалар, куяннар ушып үлгәннәр. Менә андый вакытларда булган инде, белмәгән, аңлап бетермәгәннәр инде. Кызганыч менә монсы. 50 грамм куян мамагын 200 грамм сарык юнына кушып бәйләгәннәр шәлне. Шәл күпереп торсын, мамаклансын өчен аерым гамәлләре булган. Аны еш кына мендәр өстенә куеп теләк тели тал чыбык белән сукканнар. Катырак суксаң шәлнең йыртыласын көттә тор. Чыбыкланган тун җылырак була дигән мәкаль шуннан чыккан күрәсең. Алай гына мамакланмый әле, ул шәл. Каялылым. Соңра куян мамагыннан бәйләнгән шәлләрне кәҗә шәлләре алмаштыра. Куян шәле арзанрак йөргән, аны күршедәге Күгәршин авылына төшеп манганнар. Сатып балаларның үз башларын караган авыл халкы. Бу кәсеп Ямаш авылында бүген дә дәвам итә. Төрле бияләйләр, шәлләр, мамак, маскалар бәйлибез, бияләйләр. Чишмә фольклор ансамбленә йөрүчеләр шулай кайчандыр әти-әниләре эшләп үскәнне, уйнаган уеннарны сәхнәдә кабат тергезә. Үзләре әби-бабайларыннан, әти-әниләреннән сорашып язып алалар һәм бүген дә яратып уйныйлар. Алар өчен биредә вакыт чикләре юк та шикелле. Без бу ансамбльгә 2014 елдан бирле йөрибез, 5 ел булды бу ел. Һәр атнаның һәр икенче көнендә без монда драм кружокта йөрибез. Фольклор йолаларны өйрәнәбез, безгә бик ошый да йөрергә. Дуслар белән очрашабыз, авыллашабыз. Юбилей безнең белешкәнгә һәм без пикникка да чыктык. Анда да төрле уеннар уйнадык, шашлыклар пешерә башладык. Без Буага бардык, аннары Әлкидә катнашып кайттык. Тагын Казанга бардык, анда да катнаштык инде. Теләп, яратып йөриләр, һәр очрашуны көтеп алалар ди ансамбль җитәкчесе Исламия Сафина. Төрле гаджетлар интернет заманында бу гаҗәп тә тоелырга мөмкин. Теләк булганда уңышлары, нәтиҗәләре дә сөенерлек. Чишмә фольклор ансамбле һәр елны бөтен Россия күләмендә үткәрелә торган Этномириада, Әйлән-бәйлән, түгәрәк уен фестивальләрендә катнашып, беренче дәрәҗә лауреатлар була. Аларның башка уңышлары турында алдагы тапшыруларда сөйләрбез. Кадерле тамашачыларыбыз, кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Бездә бүген кунакта Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Рәисовна. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле җәмәгать. Хош килдегез. Рәхмәт. Кадрия ханым, Чуашстанга сәяхәт кылгансыз, менә андагы эшлекле визитның сәбәпләре, максатлары нәрсәдән гыйбарәт иде? Без инде бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләп килүче Ак Калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы
елга 4-5 таплы күчмә утырышлар үткәрәбез. Аның быелгы 4-нчесе безнең Чуашстан җирлегендә каралган иде. Һәм аның темасы безнең 3 буын хәрәкәтендә туганлык мантыгы, ягъни туганлык мөнәсәбәте. Һәм билгеле, менә шушы темада без 100 хатын-кызны Чуашстан җирлегенә алып бару бик отышлы була дип уйладык, чөнки баштан инде без барып, өйрәнеп, һәрбер җирлектә булып кайттык, кайда алар белән керәсе планлаштырдык инде. Һәм 26 көнне Аллага шөкер, бу безнең ниятләребез тормышка ашты. Чуашстан җирлегендәге 4 авылда булдык. Иң беренче Тукай авылы. Тукай дип йөртелә инде, аны халык телендә Тукай дип йөртәләр инде. Бу авылда булдык. Һәм менә сүз башында ук әйтим әле, менә бу авылның 500 хуҗалык яшәп, менә шушы авылда. Шуның 499-ында 3 буын вәкиле бергә яши. Инде Әгъләм әфәнде әйткәч, инде без гаҗәпләнеп карадык инде, һәм берсендә кем яши аның дип, менә ниндирәк кеше дип. Анда киленне Татарстаннан алганнар шул диде. Менә бу инде бу уйланырга мөмкинлек тудыра торган бик тә кирәкле әйтем дип тә кулланыр идем бу сүзләрне мен, бу фикерне. Һәм шушы җирлектә булдык, аларның мәхәллә, аларның бөтен эшне мәхәллә хәл итә авылдагы. Чөнки аларда мәдәният сарайларда, клублар да юк, мәктәп, балалар бакчасы һәм мәхәллә. Һәм менә шунысы кызык, минем әйтеп китәсем килә, менә җирде пай җирләре бүлделәр бит инде халык. Бездә инде ул пай җирләрен кемгәдер бирделәр, кемгәдер саттылар анда, кемгәдер биреп тордылар. Анда шушы мәхәлләгә тупланган шушы җир. Бөтен җир, пай җирләре, халык җирләрен туплаган менә шушы мәхәлләгә. Һәм бөтен авылга кагылышлы, бөтен проблемалар шушы мәхәлләдә хәл ителә. Менә Әгъләм әфәнде шул вакытта Наил хәзрәт, һәм алар бөтен халык белән эшләүне алар һәм совет кулында, ягъни аксакаллар кулында. Менә без килү белән безне каршы алды ап-пак яулыклы әбиләр. Ул гаҗәеп матур. Һәм менә аларның һәрберсендә ап-пак җен оек башлар, кәлүшләр. Алар инде килгәндә аларның яулыклары җилфердәп килә, 4 пышмагы яулыкның. Әйтәләр бит инде безнең татар халкында 4 яулыкның, 4 пышмаклап бәйләнгән яулыкның 4 пышмагында 4 фәрештә канат җилпеп торды ди. Чынлап та ул әбиләрдән, ул апалардан күзне аласы да килми. Гел шуларга игътибар итәсең, гел шуларга карыйсың. Аларның йөзе дә нурлы кебек менә. Менә шушындый күренеш белән алар безне каршы алдылар. Һәм безнең түгәрәк өстәл оештырылды анда. Бик күп мәгълүмат алдык без анда. Хәтта дәрес дип әйтсәк тә дөрес булыр. Һәм аннан соң без юл алдык мәктәпкә. Бүген көндә шушы гына авылдан менә бер Тукай авылыннан 369 бала укый. Бүтән бер авылдан да килми. Менә шуннан да аңларга була, һәм 70тән артык бала безнең балалар бакчасында йөри. Шуннан да аңларга була, менә күпме яшьләр монда, күпме балалар тәрбияләнә. Һәм шунысы да бар. 3 буын вәкиле бергә яшәгәч, 3 буын вәкиле бергә яшәгәч, аларның инде киң мәгълүматлы булып та, һәм шул вакытта дини тәрбия алып та, үзебезнең гореф-гадәтләр белән яши торган балалар үсә. Миңа 2 мәртәбә мәктәптә менә шу Тукай мәктәбендә булырга туры килде, ләкин анда бер генә здравствуй дигән сүз ишетелмәде инде. Менә балалар ошрыйлар, һәрберсе исәнләшә, исәнмесез, исәнмесез. Башлангыч класста бөтен фәннәрдә татарча укытыла икән. 4нче класска хәтле, аннан инде 5нче күчкәч татар телләре кала, башка фәннәр русча укытыла, ләкин тәрбия эшләре һәрберсе татар телендә бара. Анда урамда да бер башка сүздә ишетмисең, башка телдәге гел татарча гына сөйләшәләр. Һәм аннан соң инде без Урмай авылына киттек. Урмай авылында безне инде дөньяга танылган дип әйтсәм дә буланы, чөнки алар Төркияләрдә булдылар инде. Мишәр ансамбле каршы алды. Менә нәрсәсе белән кадерле, аларның инде һәр яктап камил икәнен без беләбез. Менә шушы Мишәр ансамблендә 3 буын вәкилләре, анда да шул 3 буын вәкилләре хәрәкәт итә. Әниләре, уллары, киленнәре, оныклары кушылды, хәзер шуңа кушылып киткән. Һәм шуны безгә күрсәттеләр дә.
Ғажайып, менә ул бит инде сүз дә юк. Кемдер кайнана торган микән, нәрсә калган инде сезгә? Мәдәният сараенда йөрергә көндә, әзерләнергә, аңа әзерләнергә бит күп вакыт кирәк. Чөнки алар кайда гына чыгыш ясамыйлар. Ул хәтле хәрәкәтчән булып һәм шугатлы камилләшергә аңа күп репетициялар, ягъни әзерлекләр дә кирәк. Менә шуңа күрә бергә йөргәч бит инде бер-берсен аңлыйлар. Шуңа күрә дә ул Мишәр ансамбльнең дә гомере дә озындыр дип уйлыйм. Хәзерге вакытта 40 елга 400-гә якын аның инде тарихы бар. Һәм аннары без кузгалдык Татар Сугыт авылына. Менә Татар Сугыты дигәч инде күпләрегез дә белә дә торгандыр дип уйлыйм. Һәм менә бу авылга кергәндә менә аятлар язылып куелган, шул хәтле матур фикерләр язылып куелган. Һәр кеше үз урамына кайтып кергәндә, читтән килгән кунаклар килгәндә дә гаҗәпкә калдык. Инде Гөлнур ханым, мәктәп директоры безгә әйтте дә инде. Моны без ди Чечняга баргач, ирем белән күреп кайттык ди. Кара әле бу безнең авыл эчендә бик кирәк бит дигән фикергә килдек дә, шуны эшләп куйдык ди. Менә алар бит матур фикерләрне читтән дә үзләренә ияртеп кайта да беләләр. Һәм менә бу мәктәптә дә инде безнең бик матур ашык һавасындагы музейда булдык. Һәм аннары инде бик матур әзерлекле менә балаларны карадык. Чөнки уен коралларында уйнау буенча да ул шахмат, мәсәлән, 3 тапкыр физкультура дәресе керә. Аның берсе шахмат дәресе булып керә. Bütün балада шахматка өйрәнеп тә чыга дигән сүз бит инде. Бу да бит әле зиһенеңне камилләштерү. Зиһенне камилләштерү, фикерләргә өйрәнү, уйларга өйрәнү дигән сүз бит инде. Һәм инде аннары театрга бик нык менә әсәрләр куюга бик нык игътибар ителә дигән фикергә калдык без. 4нче класс балалары, хәзер инде 5нче класслар, алар безгә гөр-гөр икәүләрен күрсәттеләр. Ул бит бик авыр әсәр һәм шул вакытта үзебезнең крешен татарлары сөйләме белән сөйлиләр балалар. Моны бит инде үз телендә белмәгән кеше шуны җиләштереп бөтен шушылай итеп сөйләшә дә алмый. Әгәр дә үз телен камил белмәсә кеше. Һәм инде алар Буа шәһәрендә үткәрелгән бәйгедә гран-при алып та кайтканнар. Әле 5нче класста гына укыйлар бүгенге көндә. Аннан өзектә карадык без. Һәм инде аннан соң инде без Шыгырдан авылында йомгакладык. Шыгырдан авылында менә кызыклы гына һәм андагы халык белән дә очраштык. Чөнки 3 буын вәкилләрен монда безгә инде күрсәттеләр. Ел сайын алар 3 буын вәкилләрен 50 ел бергә яшәгән, 60 бергә яшәгән, хәтта 71 бергә яшәгән кешеләр дә яши икән әле анда. Шу инде бу яктан караганда да бик озын буынлы, менә яшәеше 90 яшьләргә җиткән кешеләр дә яши икән, бу инде зур күрсәткеч дигән сүз. Һәм гаҗәеп эшлекле халык монда, һәм аларга күрәсен, карыйсың, һәр берсенең үз эше бар. Берсе аның терлекләр асрый, икенчесе игенчелек белән шөгыльләнә. Өченчесе бәрәңге үстерә, 4нчесе маллар чалу белән шөгыльләнә. Хәтта бер авылда гына да казалыклар, анда нәрсә генә юк. Анда гаҗәпкә карап карыйсың инде, һәр берсе берсе хөрмәт итә. Шуннан да бу сокланырлык һәм башка төбәкләр өчен үрнәк өлге булырдай яшәү рәвеше. Бик зур рәхмәт сезгә, мондай сөенечле сәфәрләрегез буларак күбрәк булсын, алга таба да уңышлар. Амин. Без тапшырыбызны дәвам итәбез. Бәйләү кул эшләренең иң борынгы төрләренең берсе. Аның яше йөзләрчә һәм хәтта меңнәрчә еллар белән исәпләнә. Безнең киләсе сюжет героебыз Фәнилә Хубәева төрле уенчыклар, курчаклар бәйли. Әйдәгез киләсе сюжетны бергәләп карыйк. Иң беренче мин эшләдем менә бу курчагымны. Ул инде бик шундый шаян малай эшлисе килде, инде курчак эшлисем килде. Мин инде моны үзем уйладым, ничек эшләргә, интернеттан карадым. Ул шундый рогаткасы да бар. Башын бәйләдем инде, аның менә битләре күренеп торсын дип инде. Борыны штоп шундый бик яркий булсын инде, чәчләрен.
Шук малайның исеме Рыжий Каналманды исемле Фәнилә Гыбаеваның улы кызы Әдилә биргән. Ясаласы һәр бер уенчыкның да идея авторы ул. Яныма килеп, әнием куян, курчак, яңды писи яса дип әйтеп кенә тора. Җипләрне дә кибеткә барып бергәләп сайлап алалар икән. Миңа гел, әни, минем курчакларыма кием бәйләле ди. Мин аңа курчакларның төрле комбинезоннар бәйлим, ул аны садикка алып барып күрсәтә. Иптәш кызлары кызыгып карый инде. Кем бәйләде, әнием бәйләде, мине дә мактый. Садикта кечкенә кызыма 1 яшь. Ул да апайсыннан карап, йомшак уенчыкларны бик ярата, алар белән уйный. Соңгы вакытта җиләк-җимешләре эшли башладым. Бу балаларга бик кызык, төсләр өйрәнергә дә бик балаларга җайлы инде. Күрсәтергә нинди җиләк-җимеш икәннәрендә. Әле йомшак та алар. Әле йомшак та. Фәнилә Гыбаева кулына әнә белән җипне үсмер чагында әбисенең бәйләгәненә кызыгып ала. Беренче эше кызыл төстәге башлык. Бәйләп бетергә аны шундук мәктәпкә киеп бардым дип искә ала ул. Безнең хезмәт түгәрәге бар иде. Һәм шунда без әйттеләр инде, кем нинди әйбер бәйлисе килә. Без шуннан күп кешеләр инде кечкенәрәк әйбер бәйләделәр, ә минем зуррак әйбер бәйлисем килде. Һәм үземә свитер бәйләргә уйладым. Ул ничекрак булды инде. Төрле зәңгәр, яшел төстән бәйләргә уйладым инде, һәм минем муены килеп чыкмады. Шуннан соң ничек итеп эшләргә уйладым инде, әбием белән бергәләп шуны эшләдек инде. Һәм беренче тапкыр килгәндә минем башым асмады. Шундый бик кызык момент булды инде. Мин аны көндә мәктәпкә кергә тырыштым инде. Ул салкын көннәрне бик җылы булып тоелды миңа. Ул әлдә инде ул авылда. Мин аны кигәлим. Башта үзенә генә бәйләсә, тормышка чыккач балаларына комбинезон, кофталар тегә башлый. Араларында иң кадерлесе кызы Әдилә карынында булган чакта бәйләнгәне икән. Йомшак җиптән эшлим, бәйләдем инде кызыма, менә көз көннәрендә салкын. Шундый йомшак, тиз генә киертеп, урамга алып чыгасы килә бит инде һәрбер кешенең дә. Мин шундый аю формасында эшләргә уйладым. Монда тәпиләрен ясап, гади булмасын дип инде үз балама да кызык булсын дип. Әниләренең кул һәм күңел җылысын саклаучы бу киемнәрне балалар яратып кия. Ә уенчыкларны кулларыннан да төшермиләр икән. Шуңа да Фәнилә аларга яңа кул эшләнмәләрен ясап, сөендереп тора. Менә бүген дә кызлар урамнан уйнап кергәнче кызыл төстәге йомшак алма өлгертәсе килә аның. Казанда язучы Гали Рахим каберенә мемориаль такта куелачак. Шулай 2023 елга җитештерү календаре бастырылып чыгарылды. Киләсе елда атнасына 5 көн эшләүчеләрне 121 көн ял, шул исәптән 17 эшләми торган бәйрәм көне көтә. Моның турында Татарстан Республикасы Хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы хәбәр итә. Һәм без Дарья сәхифәсенә керешәбез, сүз хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллина. Ләйсән, рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Татар сәнгать мәктәбенең 30 еллыгы һәм Җидепулат шәһәрендә Иртыш моңнары татар халык ансамбленең 35 еллыгы уңаеннан Казакстан татарларының милли байрагы үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге темасына халыкара фәнни-гамәли конференция узды. Түгәрәк өстәл артында Казакстанның фәнни интеллигенция вәкилләре, шулай ук Татарстанның туган якны өйрәнүче галимнәре җыелды. Очрашуда нинди темалар күтәрелгән, Әдилә Төхвәтова белеп кайтты. Через Сабантуй, через татар еще раз показываем нашу историю, нашу дружбу с другими народами. И это всеми приветствуется. Конференцияның модераторы тарихчы Альберт Бурханов сүзләренә караганда, Милли шура җитәкчесе Васил Шайхразиев белән килешенгәнчә, Татарстаннан читтә уза торган һәр зур Сабантуйдан алда туган якны өйрәнүчеләрнең фәнни конференциясе үткәрелә. Шуңа күрә Иртыш буенда татарлар күпләп яши торган әлеге очрашу да искәрмә булмады. Семейдә татарларның тарихы бик тирән. Беренчедән бу безнең тарихи төрки халыкларның урыны. Монда Сибир татарлары да, Казак халкының да, Алтын Орда заманында да һәм башка төрки халыкларына әйткәндә, монда бик борынгы тарих.
Программа буенча конференция берничә бүлеккә бүленде. Беренче юнәлеш кысаларында катнашучылар Казахстан һәм Сибир төбәкләрендәге татарларның татар һәм казах халыклары тарихына һәм мәдәниятенә керткән өлеше турында сөйләштеләр. Шулай ук ике халкының мәдәни багланышлары мәсьәләләрен күтәрделәр. Соңгы елларда татар һәм казак әдәбиятлары арасында багланышлар артканнан арта бара. Ул безнең 20нче гасырның икенче яртысында башланып киткән булса, 90нчы елларда инде берникадәр туктап торган иде. Һәм менә бүгенге көндә кабаттан җанлану кичерә. Татар сәнгать мәктәбенең 30 еллыгына һәм Иртеш моңнары татар халык җыр һәм бию ансамбленә 35 ел тулуга багышланган конференциянең икенче юнәлешендә катнашучылар Казахстан татарларының милли байлыгы, шулай ук Татар сәнгать мәктәбенең киләчәк үсеше мәсьәләләре буенча фикер алыштылар. Спикерлар әйтүенчә, бүгенге көннең төп проблемасы булып, туган телебезне ничек саклап калырга сорау тора. Шуңа күрә бу мәсьәлә бүгенге конференция кысаларында да күтәрелде. Кичкенә яшьтәге балаларга менә туган телгә өйрәтү, татар телен сеңдерү бу иң мөһиме һәм иң кирәкле һәм бик шушыннан башларга кирәктер дип уйлыйм. Шуңа күрә менә мин бүген биредә үзебезнең Казан тәҗрибәсе белән уртаклаштык һәм инде киләчәктә бәлки менә 2-3 ел үткәч кабат Җидепулат шәһәренә килгәч, татар балалар бакчалары да бәлки эшләп китәр дигән өметтә калам. Конференциядә катнашучылар арасында мәктәпне һәм аның җитәкчесе Габделхак Акхунҗановны озак еллар дуслык белән бәйләүчеләр дә бар иде. Аларның һәрберсе дуслык тарихы белән уртаклашты һәм мәктәп юбилеена иң изге теләкләрен җиткерде. Котлауларга без дә кушылабыз. Язучы Айгөл Әхмәтгалиева, куюш режиссер Булат Бәдриев, хореограф Элиза Яхина, Мирхәйдә Фәйзи исемендәге Оренбург дәүләт татар драма театры актерлары Капка спектакле үзенә иң нәрне җыйды. Төп герой Касыйм туган авылыннан качарга һәм читтә яшәргә мәҗбүр. Шул чәчле башын иеп туган якларына кайткан Касыймны ялгыз капка гына каршы ала. Оренбургның иҗади төркеме капканы кайсы яктан ачарга булган. Премьерадан Фирүзә Сәләмова. Татар кешесе чәчелгән, себелгән һәм үзенең асылын эзләү процессында. Капкада да төп герой Касыйм. Туган җирдән, туган телдән аерылып, гомер буе Камчаткада яши. Үз теленә, үз җырына, үз моңына сусау, аның үз күңелендә революция сарга иттәре. Бу тема бүгенге көндә дә актуаль дип саный режиссер. Вакыйгалар бит үзгәреп бара менә хәзер, бигрәк тә. Кеше бит кеше булып калырга тиеш. Менә үзеңнең ниндидер стерженеңне саклап калырга кирәк. Асылыңны менә шуның турында спектакль. Спектакльдә һәр кайчан, һәр кайда була торган гомум кешелек өчен әһмиятле мәсьәләләр күтәрелә. Бу Фәйзи театры спектакленең сюжеты. Гомерен, тормышын йомгаклау моментта нинди уйлар кешенең уена килгәне турында. Бу һәрберебез турында дөресен әйткәндә. Тамашачылар бу көнне түземсезлек белән көтте. Режиссерның пьесаны оста сәхнәләштерүе, артистларның үз рольләрен, мавыктыргыч унаулары тамашачыны канәгатьләндерде. Шундый матур уйныйлар, шундый яхшы уйныйлар. Кызганыч ерләрен кызганыч итеп уйныйлар. Биюләре дә бар, җырлары да бар. Бик ошады. Йөрәкләрне дөпелтәтеп, менә шу хәтлек юаннар белән, бүтән юаннар белән уйныйлар. Узак еллардан соң туган авылына кайткан Касыймны ялгыз капка гына каршы ала. Театр автор артыннан сорау бирә. Нигез капкасымы ул, әллә гомер капкасымы? Бу сорауга җавапны тамашачылар үзләре табырга тиеш. Тәтештә яңа туристик объект Түбәтәй Тауэр төзелә. Иделнең югары ярында күзәтү манарасы туризм һәм кунакчылык индустриясе илкүләм проекты кысаларында төзелә. Район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Айрат Әхмәшин сүзләренчә, биредә күзәтү манарасы, туристлар өчен визит үзәк, биналар һәм корылмалар комплексы урнашачак. Кече архитектура формалары, парковка, контроль пункты барлыкка киләчәк, хәрәкәт схемасы, сукмак, шишелешләр эшләнәчәк. Объектта 30 кеше эшли, белгечләр 700 квадрат метрлы конструкция урнаштырганнар. Кышында эшне дәвам итү планлаштыра. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Саламысыз, яна бер мәртәбә мөхтәрәм газиз кардәшләр. Манзара информацион музыкаль тапшыру үзенең икенче эш сәгатенә керешә. Барыгызга да нурлы көннәр, хәерле гамәлләр генә телибез. Ал хәбәргә күз салыйк. Сыры көннәрне әфлүсендә десерт бизәр. Тәмле булсын сәхифәсендә без бу җиләк җимештән печенье пешерергә өйрәнербез.
Көргәнең бар микән, достым, менә көзге чәчкәләрне, аларның кайберләре шундый көр булып, матур булып үсеп утыра, мин аларга һәр вакыт сокланам. Шулай идара бу. Кайберләре кар астына да яталар, шундый матур булалар алар кар астында. Үзләренең җителеген, көрлеген югалтмыймы. Ә менә без алдагы минутларда Нәфкать Нигъмәтуллин башкаруында Шингән чәчкәләр турында җыр тыңларбыз. Татар халкы үзенчәлекле гырыф-гадәтләргә бик бай. Шундый гадәтләрнең берсе каз мәсе. Халкыбыз күңелендә борынгыдай сакланып килгән бу милли йола һәр елны көз айларында даими уздырылып килә. Арча районының Курсапышмак авылында гомер итүче милләттәшләребез дә каз мәсеннән читтә калмаган. Әйдәгез бу чарадан видео язманы бергәләп карап үтик. Көзләр җиткәч, казлар киткән кебек. Вакыт җиткәч китә кыз бала. Авылларда бүген каз мәсе. Өмә җырын һәрбер кыз бала. Субханалла, Василә апайыгызның казлары бик әйбәт булган, үзләренә язган булсын. Хәзер шуны мөселманча әйттереп, халал иттереп суырга кирәк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аягын бәйлибез. Башка вакытта казны тотып торган вакытта башын артка куярсың, атомда бу матур борыннарына шукып алырга мөмкин. Безнең авылыбызда инде күпләп каз асрый халык. Ул каз үстерү бик күп көч сорый торган әйбер. Бик күп аңар инде ризык кирәк. Болында йөртергә кирәк, аларны су кирәк. Менә шулай итеп кадерләп үстергән казларны инде халал ризык булсын өчен дөрес иттереп, халал ризык була торган иттереп сояда белергә кирәк. Иң беренче инде казны суйган вакытта аның аякларын бәйлибез. Шуннан соң казны инде кыйблага каратып салабыз. Аяк белән басабыз да ике канатына бисмиллаһи Аллаһу акбар дип инде суябыз. Менә шулай эшләгән вакытта инде бисмиллаһи Аллаһу акбар сүзләрен әйтәбез икән, безнең казларыбыз иншаллаһ халал булыр. Шулай итеп казларыбызны инде халал итеп суеп, үзебезгә халал тагамнар булырга насыйп булсын. Юлга басканаты күбрәк сипкән сайын авылга яшь киленнәр күбрәк килер диләр. Шулаймы, кызлар? Шушы матур үзебезнең авылыбызның кыслар ишмәсенә төшеп, казларны юарга чистартырга булдык. Казлар инде безнең эшкәртелгән, чиста һәм дә инде иң мөһиме аның эчендәге кабырга каннарын алу мөһим. Кабырга каннарын алганнан соң biz аны юарга бирәбез. Һәм дә инде монда безнең җиңнәләре үзлек калмаган микән, ашкатыннар өчен үзлек калмаган микән, аны тикшерергә тиеш булабыз. Менә безнең казларыбызның эштәге чиста, хәзер без аны юарга тапшырабыз. Менә кызлар, хәзер каз мамыгыннан мендәрләрне тутырабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу мендәрләр күйәүгә баручы кызларга бирәбез инде. Аны тутырганда без үзебезнең иң матур теләкләребезне телибез. Барлы булып яшәсеннәр, саулык, сәламәтлек белән яшәсеннәр дип. Нинди матур теләкләр әйтә алабыз, шуларны телибез. Авыртмасыннар, бәхетле булсыннар, тигез яшәсеннәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай итеп мендәрләрне тыгызлап, әйбәтләп тутырабыз. Мендәрләребезне тутырдык, аларны үзебез чиккән матур кышларга кирттек. Бу мендәрләребез белән хәзер сезне кияүгә бирәбез инде. Güzel kadirli konaklarım. Böyle meşe kızlar, meşe yigitler temnep. Samalıdan şey içeriz. Fazları şarşımız hazır. Yarı mı? Алдагы озын ял көннәрендә инде без әйтеп узганыбызча,
шактый гына кызыклы чаралар көтелә һәм төрле музейлар, театрлар үзләренең ишеген киңәйтеп ачачак. Шулар арасында Шәрык клубы интерактив музее да бар. Анда булганыгыз юк икән, рәхим итегез. Безнең хезмәттәшебез Зәлия Галиева шуннан сюжет ясап кайтты. Карыйк әле. Татар театры кайчан туган? Гомумән, театр үзе нәрсә соң ул? Спектакль тудыруда кемнәр катнаша? Әлеге сорауларга җавап алыр өчен без бүген Шәрык клубына килдек. Биредә татар театры тарихы белән кызыклы форматта танышып була. Сез дә безнең белән калыгыз. Шәрык клубы 1906 елда барлыкка килгән иң популяр татар клубы. Анда заманында Габдулла Тукай, Сәлих Сәйдәшев, Садри Максуди кебек танылган татар әдипләре йөргән. Хәзер биредә Шәрык клубы татар театры тарихының интерактив мультимедиа комплексы эшли. Татарстанда гына түгел, Россиядә бердән-бер шундый комплекс бу. Татар театр тарихының интерактив мультимедиа комплексы 2021 елның сентябрендә үзенең эшчәнлеген башлап җибәрде. Бер ел эчендә без инде монда гади экскурсиялардан тыш, гәрчә безнең экскурсияларда гади түгел, чөнки менә интерактив мультимедиа, димәк, кеше үзе нәрсәдә эшләп карап, үзенең куллары ярдәмендә яки инде гаджетлар ярдәмендә шу татар театр дөньясына чума. Шуңа күрә безнең экскурсияларда гади генә түгел. Татар театры тарихына багышланган мультимедиа комплексында үзеңне артистлар белән бергә сәхнәдә кебек тоясың. Милли театр сәнгатен формалаштыруга зур өлеш керткән шәхесләр, тарихи вакыйгалар белән кызыклы һәм мавыктыргыч рәвештә танышып була. Беренче тукталыш маркерлар өлеше. Биредә берничә темага контент күрсәтелгән. Татар театры тудырган шәхесләр һәм бүгенге Галиаскар Камал театр артистлары белән якыннанрак танышып үтәргә мөмкин. Әйдәгез, без дә сезнең белән бергәләп Кәрим Тинчурин белән танышып үтик әле. QR-код буенча телефонга кушымтаны беркетеп, биредәге открыткаларны җанландырып була. Вакыт елгасы бүлмәсендә татар театрының элеккедән алып хәзергәчә тарихы белән танышып үтәргә мөмкин. Серле сәхнә өлешендә Сөмбел Гафарованың Килмешәк һәм Шыңгыз Әйтмәтовның Мәңгелек буран спектакльләреннән үзекләр карап үтәргә мөмкин. Сәхнә арты бүлмәсендә төрле грим үрнәкләре, аның ясау серләре, кем ясый дигән сорауларга җавап алып була. Киләсе тукталыш Галиаскар Камал театры артистларының костюмнары тупланган җир. Әлеге киемнәрне шәхси үзенә киеп карарга да мөмкин. Әлеге интерактив тахта янына килеп, без шулай ук төрле геройларның образларын үзебездә куеп карый алабыз. Соңгы экспозиция театр тарих шәхес дип атала. Биредә китап тәкъдим ителгән. Әлеге китапның һәр битендә аерым-аерым этаплар, шулай ук татар театры тарихы турында 3 телдә мәгълүмат алып була. Шәрык клубы ишекләре һәр вакыт ачык. Туристлар өчен дә, яшь буын, өлкән буынга да татар милли театрының мәңгелек тарихына тамаша кылырга мөмкин. Килегез, күрегез. 4 ноябрьдә Казанның мәдәният, сәнгать һәм мода учреждениеләре сәнгать төне бөтен Россия акциясына кушылачак. Бу көнне шәһәрлеләр 59 чарада бушлай катнаша алачак. Бу хакта Ислам мәдәнияте музей директоры Илнур Низамиев белән әңгәмә кырырбыз. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез. Илнур, шуннан да менә бу 59 акция кайсысы кайда үтә, нәрсәләр була, гомуми рәвештә генә әйтеп узыгыз.
Беренчедән әйтик, дөрестән дә бу бөтен Россия акциясы булгач, ул Россиянең төрле төбәкләрендә уза. Татарстанга килгәндә ир шәһәрләрдә, Казанда гына түгел, кечерәк музейларыбызда, кечерәк шәһәрләрнең театрларында да махсус программалар әзерләнә, китапханәләрдә дә. Шуңа күрә һәрберебез нинди авылда, шәһәрдә торуына карамастан үзебезнең янәшәбездәге мәдәни оешмаларның телеграм каналларын, сайтларын тикшереп, ВКонтактеларын тикшереп алыйк, чөнки кызыклы гына программалар әзерләнә мәдәни оешмаларыбызда. Инде Казанга килгәндә ярыша театрларда, музейларда үзләренә игътибарны җәлеп итәргә тырышалар. Һәрберсе үзенчә ниндидер оригиналь нәрсәләр уйлап чыгарырга. Менә быелгы елның шундый яңа инициативасы туристларга бик яхшы таныш казанлыларда гел күрә торган 2 катлы автобуслар йөри, шәһәребезнең тарихы бүгенгесе белән таныштыра торган. Менә шушы 4 ноябрь көнне ул автобуслар музейларга йөриячәк һәм сез дөрес әйттегез, күпчелек программалар бушлай булачак һәм бу автобусларда бушлай шушы кызыксынган кешеләргә тәкъдим ителәчәк. Һәм инде иң кызыгы дөрестән дә музейларда, безгә калса, музей хезмәткәрләренә калса, чөнки алдан ук әзерлек барды, төрле иҗади оешмалар белән, төрле театраль лабораториялар белән һәм шушы көнне музейларга киләм дигән кешеләргә әле озак кына сайланырга туры килер. Иң кызыгын кайсысын калдырып, кайсысына барыйм дигәндәй, чөнки шигъри ярышларда, яңа күргәзмә ачышларында шушы көндә генә күрсәтеләчәк кинопоказлар да булачак, театраль шундый тамашалар да булачак, төрле театр студиялары, төрле дәүләт театрларыбыз музейлар белән хезмәттәшлек итеп махсус программаларда әзерләде. Шуңа күрә иң кызыгын, күңелгә якын булганын сайлау мөмкинчелеге бар. Бу сәнгать музейларында да, туган якны, тарихны өйрәнү музейлары буенча да, инде үзем хезмәт итә торган Казан Кремле музейларына килгәндә дә шулай ук территорияда, урамда, Кремльнең үзендә дә экскурсиялар, төрле программалар була, музейларның эчендә дә кичке 7 яртыдан кичке 11-гә хәтле моны караңгы төшеп, чынлап та сәнгать төне булачак ул, чөнки бар бит музей төне ул яз көне булгач әле төн дип атала да, әле якты урамда, көз көне уза торган сәнгать төнендә дөрестән дә инде караңгы төшкәч кенә без башлап җибәрәбез. Гадәттә бу вакытта музейлар ябыла башлый. Бу махсус акция музейларга да кызыксынуны уятыр өчен, чөнки музейларга әйләнеп кайту дигән әйбер бар, әйме даими экспозициясын күрдем дә оныттым дигән түгел, вакытлы күргәзмәләр бар. Менә шушы акциялар кысаларында махсус уздыра торган чаралар бар. Инде соңгы тагын шундый ук бер тренд бар, тамашачылар белән бергә ниндидер чаралар оештыру. Әйтик, Эрмитаж Казан үзәгендә быел без шундый форматны карыйсыбыз килә. Студентлар, сирәк кенә музейга йөрүче кешеләрне без экскурсовод булырга чакырдык. Алар фламанд сәнгатен үзенең менә көнкүрешенә туры китереп, үзләренә нинди якын нәрсәне күрәләр, ул рәсемнәрдә, портретларда, ниндидер сценкаларда, көнкүреш сценкаларында, менә үзебез экскурсия сөйләү түгел, тамашачы безгә сөйләсен әле дигән урыннар белән алмашынып карауына шундый акцияларда төрле экспериментларга урын бар. Сеннән дә монда моңсуланып утырасы түгел инде, көзнең шушындый караңгы көннәре дип, рәхәтләнеп үзең теләгән программаны, мәдәни агарту программасын сайларга мөмкин. Башта без бит концертка бара алабыз, аннары остаханәгә, аннары бушлай автобусга утырып. Һәм ниһаять төнлә музейга. Шулай итеп Казан буйлап төрле чараларда катнаша алабыз. Бу акция әле яңа ачылган күргәзмәләр белән танышырга да бик яхшы мөмкинчелек, чөнки күргәзмәләр алмашынып тора, гадәттә алар 3-4 ай эшли, кыскарак эшләүчеләр дә бар. Әйтик, соңгы арада Казан Кремлендә генә бер 5 яңа күргәзмә ачылды. Алар күбесе татар мәдәнияте белән бәйле. Әйтик,
кабулхана залы дигән яңа биналар ачылды безнең русчасы присутственные места. Ул 18 гасырда төзелгән бина, озак кына ремонтта торып, хәзер анда яңа күргәзмә заллары ачылды. Һәм беренче күргәзмәләр безнең Мөдәррис Мингазов, Татарстанның халык рәссамының персональ күргәзмәсе, икенчесе пленэр нәтиҗәләре. Бу ел дәвамында киң генә Болгар дәүләтендә ислам динен кабул ителүнең 1100 еллыгы билгеләп үтелә. Һәм шушы чаралар арасында җәй уртасында Чуашстан, Татарстанда, Россиянең башка төбәкләрендә Россия күләм пленэр узды. Бу шундый кызыклы формат, танылган рәссамнар, яшь рәссамнар бергә җыелып, ачык һавада, табигатьтә ниндидер тема өстендә эшлиләр. Аларның һәрберсенең үзенең стиле бар, үзенең техникасы һәм монда 50-дән артык рәссам катнашып, 100-дән артык эш тәкъдим итәбез без. Алар кем Дагыстаннан, кем Кырымнан, кем Мәскәү, Петербургтан, Уфадан һәм моны алар барсы да татар тарихы, Болгарда ислам кабул итү турында уйланып, төрле жанрда эшләр иҗат иткән, шушы пленарның нәтиҗәсе дә кабулханәләрдә күрсәтәбез. Һәм шушы күргәзмәләр кысаларында шулай ук бу сәнгать төне акциясында төрле иҗади остаханәләр булачак. Үзеңә Мына сәнгать минем өчен түгел дигән кешеләр дә үзләре рәсем ясап, стенага элерлек шундый акварель белән мәтәштереп карый алалар. Дөрес. Бик кызыклы акция. Шуннан да шулай. Эшләрегез уң булсын, бик күркәм генә башлангычлар. Барысын да исән-сау башкарырга һәм тыныч кына эшләргә Аллага табадан насыйп булсын сезгә. Рәхмәт. Сау буласыз. Бездә бүген кунакта Ислам мәдәнияте музее директоры Илнур Низамиев иде. Тапшыруыбызны исә әдәбият фәне маягы дип исемләнгән видеоязма белән дәвам итәрбез. Бу көннәрдә күренекле профессор, әдәбият галиме Резидә Кадыр кызы Ганиеваны Габдулла Тукай музеенда искә алганнар иде. Арабыздан киткәненә 2 ел булса да, тавышы һаман күңелдә яңгырый. Хәзерге чыгышы язма, тыңлаучылары, аның шәкертләре, хезмәттәшләре, дуслары. Казанның Габдулла Тукай музеенда Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе Резидә Ганиеваны искә алдылар. Галимәгә быел 90 яшь тулган булыр иде. Иске алу кичәсенең Тукай музеенда үткәрелүе очраклы түгел. Резидә Ганиева бу музейның кадерле кунагы булган. Биредә ул үзенең китапларын тәкъдим иткән, лекцияләр укыган. Аннары галимәнең фәнгә беренче адымы да Габдулла Тукай иҗаты белән бәйле бит. Заманында аның Тукайның сатирик иҗаты монографиясе җитди казаныш буларак бәяләнгән. Мөгаллимнең бу юнәлештәге кызыксынулары шәкертләренә дә күчкән. Габдулла Тукай музееның өлкән фәнни хезмәткәре Резидә Нәгыймуллина шуңа бер мисал. Резидә апаны шундай бар тик җылы хисләр белән генә искә алам. Ул безнең менә шушы өлкән укытучылар, шул хәтлек белемле, акыллы, мәрхәмәтле безне студентларны үз балаларыдай кабул итеп, безне укуга гына түгел, менә тәрбия дә безгә биргән шушындый укытучылар исәбендә безнең Резидә апа Ганиева да булды. Ул безгә әни шикелле, шулай итеп тәрбия дәресләрдә бирәдерие, Тукайны яратырга өйрәтте һәм гомумән әдәбиятка, телгә мәхәббәт уятуда да аның өлеше зур булды. Татарстанның халык артисты Рамил Тухватуллин Резидә Ганиеваны иҗади тормышымда зур йогынты ясаган устазым дип атый. Ул миңа Гаяз Исхакый иҗатын чырын аңларга булышты ди ул. Резидә апа чын мәгънәсендә зыялы шәхс иде. Минем бәхтемә ул минем устазым иде. 90-нчы елларда менә безнең демократия бүрләнеп килгән чаклар, алга зур өметләр баглаган чаклар булганда безнең Гаяз Исхакыйның иҗаты кайта башлады бәхтебезгә. Һәм менә шул беренче җыентыгы Зиндан дигән җыентыкта әлбәттә без инде бөтенебез укырга тотындык. Мин инде һәммәсен дә укып бардым. Яңа материаллар барлыкка килә башладылар. Мин анда шул Зөләйха пьесын укыганнан соң бу инде минем өчен бик тетрәндергеч бер яңалык булды һәм нәтиҗә буларак инде ничә еллар үтсә дә 2005 елда мин Гаяз Исхакыйның пьесасы буенча кинофильм төшердем.
Иске алу кешесен әдәбият фәне маягы дип атаулары шул кадәр төгәл булган. Резида Ганиеваның меңләгән студенты туган тел һәм әдәбиятны үстерү, өйрәнү юлын сайлый. Ул гына да түгел, галимә башка милләт әдәбияты белән дә кызыксынган. Азәрбайҗан, казак, үзбәк әдәбиятын тирән тел белә иде шәкертләре. Резида Кадыровна гомеренең соңгы көненә кадәр белемгә тартылган. Кайберәүләр ничәдер елга 35-40 яшькә кадәр укыйлар да белем җитәрлек тупланды, акыл җитте, инде мин фәнне үзләштереп бетердем дип уйлар. Әмма Резида апа гел үсте, гел өйрәнде, заман фәрен теоретик планда ул өйрәнүдән туктамады һәм бөтен әдәбиятны укып барырга тырышты. Аның өйрәнгән өлкәләре дә, укыткан фәннәре дә күп иде. Мәсәлән, ул безгә башта иҗат методларыннан кирде, бик тирән белгеч иде. Аннан көнчыгыш әдәбиятларын укытты. Ахырдан инде әдәби бәйләнешләргә ул безнең игътибарны юнәлтте. Соңгы елларда аерым галимнәрне, язучыларны өйрәнү эшенә бирелеп китеп, шул Гаяз Исхакый иҗатын халыкка кайтаруда ул зур эшләр башкарды. Киң фикерле, киң кырлы эшчәнлек алып баручы зур галимә иде ул. Резида Ганиеваның хезмәттәше Марсель Бакиров галимәне хөрмәтләп диспенең Мәрьям анасы дип атап йөрткән. Алар эшләгән кафедрада Резида Кадыровна аерылып торган диләр. Бу һәм башка кадерле истәлекләр кичәдә бик күп яңгырады. Барысы да галимәне юксынды. Менә элекеге заманнардагы кебек ишектән килеп керер дә кызыклы лекция укыр кебек тоелды. Әфлисун турында берничә кызыклы факт тәкъдим итәбез. Әфлисун агачы 150 ел үсә икән. Шулай ук әфлисун кеше өчен бик файдалы. Бу җимештә табылган күп күләмдә калий һәм кальций йөрәк тибешенә файдалы йогынты ясый. Әфлисун ел сайын җыелган уңышның авырлыгы буенча дөньяда беренче урында тора, икенче урында банан. Һәм яңа ел җитәрәк тә әфлисун мандариннарны кузгатабыз бит инде. Шуңа күрә безнең киләсе рецептыбызда әфлисун белән бәйле бик кызыклы рецепт язып алагыз. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән әфлисуннан тәмле иттереп печенье әзерләрбез. Аның өчен безгә әфлисунның кабыгы кирәк булыр, һәм инде сугы да кирәк булыр. Атланмай, шикәр кыма, шикәр пудрасы, йомырка, камыр күперткече һәм ун. Безгә әфлисунның кабыгы кирәк булыр. Ак өлешен алмыйбыз, сары өлешен генә, ак өлешендә аның әчесе бар. Бер әфлисунның шулай без сары тышын алабыз камырга. 1-2 аш кашыгы әфлисунның суында сыгабыз. Шикәр кымы истибез. Һәм шулай булгатабыз. Һәм инде ун истибез. Унны шулай әкрен генә. Унны шулай иләп кислород белән байытабыз. Һәм инде камыр күперткече салабыз. Шулай пленка белән ябабыз. Һәм инде 1 сәгатькә суыткычка куябыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Суыткычта 1 сәгать тоттык. Камырыбыз менә шундый катылыкта булды. Без инде хәзер аннан шарчыклар ясыйбыз. Түгәрәкләр ясыйбыз менә шулай. Шикәр кымы һәм шикәрнең пудрасы кирәк була безгә. Башта без алабыз да шарчыкларыбызны шулай шикәр кымында тәгәрәтәбез. Һәм инде шикәрнең пудрасында. Һәм әзер листка шулай тезеп барабыз. Менә шулай хәзер инде печеньеларыбызны кайнар 180 градуслы мичкә 15-20 минутка куябыз.
Студиябызга тәмле исләр чыгып, безнең әфлисунлы печеньебыз әзер булды. Менә субханалла, сез аны карагыз әле. Менә шундый ярылып, тәмле итеп пеште. Субханалла, машалла, менә шулай. Без инде аны хәзер чәй истәленә бирербез. Менә шулай әфлисунны печеньебыз әзер булды. Сәламәт булыгыз, чәйләрегез тәмле булсын. Исән-имин гомерләр телим. Кунакхана сәхифәсенә рәхим итегез. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты, җырчы Резида Төхвәтуллина. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Хуш килдегез. Рәхмәт, хуш килдек, Аллаһка шөкер. Тормышта, иҗатта Резида нинди яңалыклар бар, нинди позитив бар дип әйтә гәлен, нинди сөенечләр бар? Позитив дигәннән хәзер бик модный сүз бит инде, мин шулай дип әйтәм, чөнки позитивта булырга, позитивтан башларга, позитив кына тыңларга, каян гына алып бетерергә иде ул позитивны. Менә шушы позитив алам дия укымаган китап калмады, йөрмәгән урман калмады, йөрмәгән ил калмады. Менә шу позитив эзләп, үзеңнең күңелеңне күреп, яшәү менә шушы позитивтыр дип әйтәм инде. Менә шундый позитивта без әле, Аллаһка шөкер. Әлхәмдүлилләх. Җырлар мәсьәләсендә репертуар ничек соң? Җырлар табыламы? Тәкъдим итүчеләр бармы? Композиторлар, шагыйрьләр? Бик яхшы сорау. Белсәгез, җырлар күп бирәләр, күп тәкъдим итәләр. Нишләптер олыгаяммы? Мин һаман шулай менә тыңлап карыйм да, менә мин аны җырлый алырлык түгел, белсәгез, миңа җырласам, ул җыр булсын дип. Менә шуның хәтле телим булсын, аны әйтеп көе дә булырга тиеш, сүзе дә булырга тиеш. Бер тормыш булырга тиеш шушы 4 минут эчендә. Менә шушындай җыр килеп чыкмый әле минем өчен. Мондый җырларга мин вакытымны да сарыф итәсем килми, акчамны да сарыф итәсем килми. Менә бүгенге көндә репертуарымны яңартырлык әле мин җыр эзләнүдә, әмма таба алмыйм. Менә позитив дип башлавым юкка булмады, чөнки сезнең башкаруда халык бик яратып өлгерде һәм аны күп кенә мәҗлесләрдә җырлыйлар да. Алла бирсә, Ходай кушса, барсы да әйбәт булыр. Менә шул җырны бөтен кеше җырлый. Әлбәттә, ул позитив сүзләр барсы да әйбәт булыр. Без бит инде гел киләчәк белән, өмет белән яшибез. Шушы бит инде ул позитив. Әлбәттә. Алда әйбәт булырга. Барсы да әйбәт булачак, Алла бирсә, ул әйбәт ул. Кеше дигәннең менә шушы мие һәр вакыт яхшылыктан да ниндидер бер начарлык эзләп, нинди проблемасың, бер проблема юк. Менә шу әйбәт булыр, Алла бирсә. Сау бул да, сәламәт бул һәм дөрес яшә. Әлбәттә. Барсы да әйбәт. Менә мин эзләнүдә дисез, нинди җырлар эзлисез? Нинди көй бәлки? Сезнең таләпләр. Таләпләр шулай. Мин әлбәттә заман үзгәрә. Мин әйтә алмыйм, ул һаман шушы бер урында гына утыру ул яхшы нәрсә дә түгелдер. Әмма ләкин нәрсә әйтсәгез дә, ул заманына да туры килергә тиеш. Һәм минем стилем, минем булдырган, мин булдырала торган, җырлый торган җырда булырга тиеш. Шуңа күрә заманга иярәм дип, менә шулай дип, мин инде андый җырларга үземне күңелем белән төшерәсем килми, дәрәҗәмне төшерәсем килми. Ул минем өчен, кеше өчен түгел, ул кешегә барыбердер дип уйлыйм. Ул аның төшәм, аның дәрәҗәсенә карап, аның нәрсә җырлый инде бу дип әйтмәсеннәр өчен булса да, мин андый җырларны җырламаска тырышам. Менә ул булырга тиеш тормыш. Менә мин кайчан радионы тыңлыйм, һәм рәхәтләнеп тыңлыйм. Бар шундый җырлар, менә шундый җыр булганда гына мин аны рәхәтләнеп җырлаячакмын. Марсель Иванов исән заманда сез аның җырларын бик күп башкара идегез. Менә Марсель нәкъ шушы таләпләргә туры килгәнчә иҗат итә иде кебек. Менә аның юклыгы сизеләдер дип уйлыйм. Әллә бармы яшь талантлы авторлар? Менә яшьләр алып җырлаган бар. Композитор дип атап буламы инде ул бит инде. Ерак, мен белмим нәрсә ул композитор. Хәзер бөтен кеше җырлый да, яза да, сөйли дә инде. Ул шулай дип аталарга тиештер бәлки. Бүгенге көн тамашачысы, тыңлаучысына нәрсә кирәк? Шоу кирәк. Шоу, шоу кирәк. Шоу кирәк. Беләсезме, менә
анда сенің инде вокал дәрәжәң, сенің инде жаның, сенің анда әйтергә теләгән, күрсәтергә теләгән кыяфәтең, ул мөһим түгел дип уйлыйм. Әгәр дә башлана икән шоу беренче секунднан, ул кешене алып кирип китә икән, анда синең инде тавышың да кирәкми. Иң мөһиме сөйлә, нәрсә кызык бүгенге көндә. Менә шушы әйбер шоу. Ә мин шоу ясарга теләгем бар, аның өчен бик күп акча кирәк. Бәшир Насырова әйтмешли, син җырлаганда каршында 5-6 егет мәтәлче катырга тиеш. Мәтәлче, буны ул әйбәт әйткән. Әйе, анда ут булырга тиеш, анда үзең нәрсә тели, нәрсә авызың чыга, шуны сөйләргә тиеш. Мәтәлче катушы булмаса. Менә шунда шоу, менә шоу кирәктер дип уйлыйм. Былай менә сәламәт яшәү рәвешенә килгәндә, бер дә ташламыйсыз бугай форманы тотасыз ахырса? Менә без әле сөйләшеп алдырыннан да сөйләшеп утырдык бит инде. Чыннан да ул яшь чакта үтә икән, ул бара икән, ул турыда уйланмый икән ул. Бер заман җитә, чыннан да ирдән торганда да инде аякны турайтыр, эчендә әзрәк шактый эш бар, шуңа күрә уйлыйсың, сәламәтлек турында уйлау вакыты җитә икән. Аны яшьтән уйлап булмый. Шуңа күрә тырышам, ул нәрсә, чыннан да сәламәт яшәү рәвешен әллә нинди акчалар түләп, әллә нинди хәзер реклама күп, моны эштеген ашатыгыз. Юк, аның өчен эс ашарга кирәк, хәрәкәтләнергә кирәк. Һәм чыннан да үзегез әйтмешле яхшы уйларга кирәк. Мин йөрергә тырышам, күбрәк теге тартылу стрейч диләрме, шушындый хәрәкәтләр ясарга тырышам. Һәм изгелектән ничек дип әйтим, менә башка начар килә башлый. Юк, бу дөрес түгел. Барысына да яхшылык телим дип әйтеп булса да йөрергә тырышам. Менә субханалла. Алайса без бер рухтагы кешеләр икән, бик зур рәхмәт сезгә мондый фикерләр өчен. Һәм безне там бер кызыксындырган сорау бар. Сезне Тинчурин театрында күргәндә нишләп йөрдегез анда дип сорыйсы килә. Әстәгъфирулла. Бу сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләрдә таба аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Экраннарда күренгән QR-кодлар аша сез чыннан да бу сорауга җавапны табарсыз. Без үзебезнең кунак белән сау булашабыз. Һәм тапшыруыбызны дөнья яңалыклары белән дәвам иттерәбез. Саранск шәһәренең янгын сүндерү бүлегендә гаиләләре белән псиләр хезмәт итә. Идәге сыман җылы мөхит булдыру өчен ярты ел элек бүлек җитәкчесе ата мәче дип уйлап бирегә бер пси алып килә. Ләкин 4 ай үткәч ул бәбили. Шулай итеп, йомшак коткаручыларның саны артып куя. Псиләр гаиләсе вакытның күбелешен янгын сүндерүчеләр ял итә торган психологик бушану бүлмәсендә үткәрә. Это прекрасное ощущение, потому что каждый раз, когда мы приходим на работу, Пси балалары белән уйнаганда без киренке хәләттән арынабыз, эштә булуга карамастан үзебезне идәге сыман хис итәбез. Пси балалары психология нигезләрен үзләштергән, әкренләп янгын эшенә дә өйрәнә башлаганнар. Видеода күренгәнчә, әниләре оста итеп баскычка үрмәли, балалар исә стройда басканда курыкмыйча чабышып йөри. Коткаручының төп атрибуты касканы да киеп карыйлар. Янгын сүндерүчеләр псиләрне ашата, тәрбияли. Хезмәткәрләр сүзенә караганда, 4 пси баласының берсе яңа хуҗалар тапкан, калган ишесе әлдә янгын сүндерү бүлекчәсендә яши. Шиләбе өлкәсенең Кирса авылында экология министрлыгы хезмәткәрләре яраланган аккошны коткарган. Аны Спаси меня приютына дәвалауга тапшырганнар. Обычные, простые люди обнаружили раненого лебедя. Аккошны кешеләр күреп алган. Уң канатыннан кан саркып, сынган сөяге күренеп торган. Аны аккош үзенең бәпкәчләрен төлкедән саклаган вакытта яралана. Карен Далакян әйтүенчә, кыш агрессив булганга күрә аны тотып алганнан соң икенче көнгә генә ашата алганнар. Ярасы канап торса да, моңа экстремаль токшыну кирәкми, чөнки кышны ампутациягә әзерлиләр. Әлегә приютта башка яраланган аккошларны да карыйлар. Җәен кышлар килешү буенча Копейкстагы гыйбадәтханәнең буасында яши. Кызын аларны киредән приютка кайтаралар. Тапшыруыбызның иртәгә 3 ноябрь көнендә чыгарылышы гадәттәгечә кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Ал хәбәргә күз салыр. Сәламәтлекнең төп нигезе ул дөрес туклану. Без туклана беләбезме? Хәбәрчеләребездән берничә киңәш. Ашсыз остасы Резидә Хусаинова да хуҗабикәләргә тәмле дә, файдалы да ризык рецепты пешерергә өйрәтер. Россиянең иң матур шәһәрләренең берсе Калининград.
Анда сәяхәт итеп, аның тарихи урамнары буенча үтәрбез. Тешләребезне агарту серләренә дә белгеч белән төшенербез. Урамда көз булуына карамастан, күңелегездә һәр вакыт яз булсын, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Тапшырыбызның бүгенге чыгарылышы тәмам. Сөенечле мизгелләрегез тормышта күбрәк булсын. Калепләребезне изгелеккә юнәлтик. Исән-имин булыгыз.